319 хадис. Ан Габди ан Гади ибн Хатим. Кала кала Расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллям. Гади ибн Хатим хәбәр итә, Аллаһның илчесе саллаллаху алейхи ва саллям әйткән. Әймәну әймәну мриин ва әшәмуху ма бейнә ләхьейхи. Кыямәт көнендә кешенең уң ягыннан да, сул ягыннан да нәрсә булачак? Аның ике ияк сөяге арасыннан чыккан нәрсә. Нәрсә ул? Аның сүзләре. Ягъни кыямәт көндә кешенең сүзләре уң ягыннан да, сул ягыннан да булачак. Субханалла, без бүген сөйлибез дә сөйлибез. Әгәр дә уйлап карасак, кеше бер көн дәверендә 24 сәгатьтә күпме сүз сөйли? Күпме сүз сөйли, субханалла. Бу сүзләр кыямәт көндә аның уң ягыннан да, сул ягыннан да булачак. Начары дагын, яхшысы дагын. Начары дагын, яхшысы дагын. Шуңа күрә сөйлисең икән, хәерлесен генә сөйлә. Сөйлисең икән, хәерлесен генә сөйлә. Хәерсез, начар сүзләрдән саклан. Кайбер кеше уйлый, начар сүзләр ул бары тик начар сүзләр дип. Шулай ук синең мәгънәсез, бер файда китермәгән сүзләр сөйләшеп утыру ниндер янда э, ниндер башка сиңа кагылмаган мәсьәләрне сөйләшеп утыру бу да начар сүзләргә керә, файдасыз сүзләргә керә. Чөнки Аллаһ Аллаһ субханаху ва тааля сиңа вакыт бирде, һәрбер минутың өчен, һәрбер мизгелең өчен кыямәт көнендә сораячак. Нәрсә син эшләдең? Нәрсә син эшләдең? Нәрсә син әйттең? Менә шушы сиңа Аллаһ биргән сәламәтлекне, шушы иминлекне син ни, ни, ни өчен кулландың? Шушы файдасыз сүзләр сөйләшеп утыру өченме? Шуңа күрә сөйлисең икән, хәерлесен сөйлә. Һәм иң күп гөнаһ нәрсә белән эшләнә дидек? Тел белән. Тел белән. Аллаһ субхана тәгалә үзе сакласын. Дәвам итәбез.